Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Ahiret derslerin devam etemiz. Hem bizden indi meşetlerde, medreselerde karantin bulu sebeple benim indi bugün derste birden bir tamaşaşı ol karşımda turgan kamera. Şuna göre гадәттә оқучыларга карап сөйләгән булсам, бүген инде күбрәк камерага карарга тырышырмын. İnşallah. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең сынаулары килми тормый. Аллаһ Тәгалә безне шушы авырулар белән дә дөнья күләм таралып килүче сыный. Шуңа күрә безгә, мөселманнарга, шушы эпидемияның тагын бер авырлыгы дип әйтәбез. Ул авыру буларак кына түгел әле, бәлки мәчетләргә, мәдрәсәләргә бара алмау, шушы җәмәгатьтән айырылу, ләкин нишлисең, мәслихәт күзлегеннән чыгып, файдасы күбрәк булыр дип, без инде зыяннан китәргә тиеш. Һәм шуңа карамастан, мөселман кешесе җәмәгатьтән, әгәр дә ул айырыла икән гәүдәсе белән, ләкин бүген, әлхәмдүлилләh, бар интернет, бар Instagram, анда әле карантин юк, шуңа күрә biz күбрәк дәресләребезне, вагазьләребезне иншалла интернет аша тапшырырга, ирештерергә тырышырбыз, Аллаһ теләсә. Безнең узган дәрес темасы ул кафирләргә хисап булырмы, юкмы дигән сорау куйган идек. Әлбәттә, инде күпчелек галимнәр, әһле сунна вал җамаа галимнәре була дип әйттеләр. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеген күрсәтә. Һәм кафирләргә дә аларның бүтән кылган әшәкелекләрен, күферлекләрен, начарлыкларын каршыларына җәеп сала һәм күрсәтә. Һәм аларны хурлыкка калдыра. Менә сезнең гамәлләрегез шушы дип. Һәм инде шулай ук без сезнең белән әйттек, кафирләр дә алар гынахта бер төрле түгел. Бар зур күферлеккә төшеп, күп әшәкелекләр, күп явызлыклар кылган кешеләр бар. Бар küfürlükten gitmedi, әмма ләкин кешегә зыян китергә тырышмаган кешеләр. Шуңа күрә әлбәттә без инде Абу Ләһаб белән Абу Талибны бер дәрәҗәгә берничә куя алмыйбыз, чөнки җәһәннәмдә дә баскыч, әгәр дә җәннәтләр дәрәҗәләр дип аталса, дәрәҗәләр, ягъни өскә таба менгән сайын дәрәҗә була, аска төшкән сайын дәрәкә дип атала. Дәрәкә җим хәреф урынына каф килә. Шуңа күрә җәннәт дәрәҗәләр, җәһәннәм дәрәкәләр. Һәм иң аста, иң күп бузыклыкта, иң күп явызлыкта булган, зулымлыкта булган мунафиклар булачак. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Иннал мунафиқина фиддаркил асфали минан нар диде. Дөреслектә икейөзлеләр, мунафиклар, алар җәһәннәмнең иң аскы дәрәкәсендә булырлар диде. Бүгенге тема безнең biz бит инде хисап темасын башладык һәм бүген сөйләшәбез Аллаһ Тәгалә кешеләрнең гамәлләрен хисап кылганда нинди кагыйдәләргә нигезләнә. Нинди кагыйдәләргә нигезләнә? Шуларның бүген иншалла бүгенге дәресебездә 1-2 эшен үтәргә тырышырбыз, Аллаһ насыйп итсә. Аннан соң инде киләсе дәрестә дәвам итәрбез. Әлбәттә, иң беренче Аллаһ Тәгалә әгәр дә беркемнән дә сорамыйча, беркемгә дә бер нәрсә дә әйтмичә, беркемнән дә рөхсәт алмыйча, бөтен кылларын да җәһәннәмгә атса да, без бер нәрсә әйтә алмыйбыз. Һәм беркем дә бер нәрсә әйтә алмаячак, чөнки biz инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Без барыбыз да Аллаһтан килдек. Аллаһ безне ясады, Аллаһ безне җыйды, Аллаһ безне яшәтте. Шуңа күрә ул каятли безне куяла. Ләкин Аллаһ Тәгалә гадел һәм ул үзенең гаделлеген күрсәтәчәк кыямәт көнендә дә. Кыямәт көнендә дә күрсәтәчәк һәм без кыямәт көнендә шундый гаделлекнең шаһитләре булачакбыз, андый гаделлек бүтән бер кашан да булмады. Аллаһның гаделлеге ул һичшиксез камил. Һәм әйдәгез Коръән аятларына нигезләнеп, сөйкле пәйгамбәребезнең хәдисләренә нигезләнеп, без менә шушы кыямәт көнендә хисапның нигезләре, кагыйдәләренә тукталабыз. Иң беренчесе, әлбәттә, Аллаһ шушы хисап белән күрсәтәчәк үзенең камил гаделлеген. Һәм Аллаһ Тәгалә ул гадел, һәрбер мөселман Аллаһ Тәгаләгә иман китергән, Аллаһның барлыгына, берлегенә инанган, ул
үзенә, йөрәгенә, җанына уеп куярга тиеш, кертеп куярга тиеш шушы инануны: Аллаһ гадел. Һәм ул бер кашанда, бу дөньяда да, кабердә дә, ахирәттә дә, җәннәт яки җәһәннәмдә дә Аллаһ һич кемгә дә үзенең золымлыгын кыла алмый. Аллаһ гадел һәм Аллаһтан золымлык чыга алмый. Хәтта кай вакыт, мәсәлән, кеше шәригать кануннарын аңлап бетерә алмый. Кай вакыт Аллаһның тормышта ниндидер биргән дәресен аңлап бетерә алмый һәм шайтан килеп: "Менә бит, күрәсеңме, Аллаһ дөрес эшләмәде, Аллаһ гадел булмады" дип, күп вакытта кешедә сораулар туа. Алар безгә киләләр. Кайбер күп сорауларга без дә җавап бирә алмыйбыз. Без дә кешеләр, бәлки галимнәр дә җавап бирә алмаслар, ләкин мөселман кешесе белә: Аллаһ гадел. Хәтта син ниндидер мәсьәләдә үзеңә җавап таба алмасаң да, бу синең гаеп, бу Аллаһның гаебе түгел. Чөнки Аллаһ гадел. Һәм без беләбез, безнең күңелебезгә шик тә кергә тиеш түгел: Аллаһ золымлык кыла алмый берничектә. Чөнки Аллаһ Коръәни Кәрим хадистә килә: "Инни харрамту зулма аля нафси", дөреслектә хадис кудсида килә: "Мин", Аллаһ Тәгалә әйтте, "золымлыкны иң беренче үземә харам кылдым" ди. Аннарысын сезгә ди. Шуңа күрә Аллаһ ничек безгә гаделсезлек кылуны тыйган булса, иң беренче, иң элек ул аны үзенә тыйды. Моны, бу кагыйдәне онытырга ярамый. Шуңа күрә иң беренче хисапта да Аллаһ гаделлеген күрсәтә. Һәм кешеләр дөньялыкта изге гамәлләрен кылган булсалар, Аллаһ ул гамәлләрдән бер бөртек тә киметми, алмый да, яшереп тә калдырмый. Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм үзенең изгелек кылучыларын тузан бөртеге кадәр, гәршиш бөртеге кадәр дә Аллаһ рәнҗетмәячәк, кимсетмәячәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, Бакара сүрәсенең 281 аятында нәрсә диде? Шул вакыт диде: "Һәр бер кеше тиешенчә алачак барысында", диде. Үзе кәсеп иткәннең тиешенчә алачак диде, һәм бер кемгә дә золымлык кылынмас диде. Бер кемгә дә золымлык кылынмас диде. Һәм Луқман Хакимның Коръәни Кәримдә сүзләре килә, Луқман сүрәсенең 16 аят: "Я бунайя", эй ул чыгым диде. Бик күп урында без күрәбез, улым гына түгел, ул чыгым ди, чөнки кешегә сүзеңне үткәрәсең килсә, аңа матуррак итеп эндәшергә кирәк. Һәм балаң да сиңа якын булуын тыйырга тиеш. Һәм шуңа күрә эй малай гына түгел, эй фәлән генә түгел, исем белән эй ул чыгым дип эндәште, сүзе үтсен өчен. "Иннәһә интаку мithqala habbatin min khardalin", әгәр дә ниндидер бер нәрсә, аның ул нәрсәнең авырлыгы гәршиш бөртеге кадәр генә. Гәршитсе беләбез, ул кичкенә, аның бөртеге бик кичкенә. Ул бодайдан да, кара бодайдан да, башкадан да кичкенә. Менә шушы гәршиш бөртеге кадәр генә бер әйбер булып, ул каядыр кыяның эчендә ятса, фи сахратин, ау фис самавати, ау фил ард, яки күкләрдә булса, яки җирдә булса, күкләр зур, гәршиш бөртеге кичкенә, җирләр киң, гәршиш бөртеге кичкенә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Яти биха Аллаһ. Аллаһ аны алып киләчәк ди. Ягъни гәршиш бөртеге кадәр генә изге гамәлме, яки гынахлы гамәлме, ул җирдә, күктә кылынсын, Аллаһ ул гамәлне югалтмый. Ул аны таба, ул аны алып килә. Инналлаһа латифун хабир. Дәреслектә Аллаһ һәр нәрсәне белүче, һәр нәрсәне күреп, һәр нәрсәдән хәбәрдардыр. Луқман сүрәсе 16 аят. Һәм шулай ук Ниса сүрәсе, хатын-кызлар сүрәсе 40 аят. Аллаһ Тәгалә тузан бөртеге кадәр дә бәндәсенә золымлык кылмас диде. Золымлык, ягъни гаделсезлек кылмас диде. Шуңа ук дәлил китерергә була Ниса сүрәсе 77 аят. 77 аят сез ди, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сез кыямәт көнендә ди, хөрмә финикның төшендә булган менә шушы җибе кадәр генә дә сезгә золымлык кылынмас ди. Золымлык кылынмас ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гадел, кемдеңдер бу дөньяда кылган
гамәле булып та, ул аны кыямәттә күрмәсә, Аллаһ гадел. Димәк, ул гамәл изге гамәл булмаган. Димәк, ул аны изге ният белән эшләмәгән. Димәк, ул аны изге гамәл кагыйдәләренә туры китереп эшләмәгән. Шуңа күрә беркемдә мин эшләгән идем, кая ул дип әйтә алмаячак. Ул аңлаячак үзенең бу гамәле изге булмаганны. Яки инде беркемдә ниндидер гынах эш эшләнә икән, аның өчен артыгы бирелмәячәк. Миңа ул кадәр кирәкми иде дип әйтә алмаячак. Хәтта менә хөрмә җимешенең төшендәге җеп дип әйтелде. Шулай бит. Әле аңа тагын мисаллар бар. Мәсәлән, шул ук Ниса сүрәсе 124-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: кайсы ирләр һәм кайсы хатыннар ди изге гамәлләр кылган булсалар ди, мөмин була торып, ягъни иман китереп, алар керерләр җәннәткә ди, һәм керерләр җәннәткә, һәм хөрмә җимешенең төшендәге менә бу кичкенә генә сызык, уйынты дип әйтәбез миндә аны, буразнасы, менә шуның кадәр дә аларга карата гаделсезлек кылынмас диде Аллаһ Тәгалә. Бусы Ниса сүрәсе 124-нче аят. Һәм инде күбебез белгән кыска сүрәләрнең берсе Зәлзәлә, тетрәү, җир тетрәү сүрәсе. Анда инде сүз бара. Кыямәт ничек килеп җитәчәк, ул бик хикмәтле, аның тәфсирен укыгыз. Хәтта намаз укыганда мин киңәш итер идем, Зәлзәлә сүрәсенең һәр аятының мәгънәсен белеп укырга, чөнки кыямәт дәһшәте турында сүз бара. Һәм шунда ахыр аятларын искә төшерегез. Ва ман ягъмал мисқала зарратин, әгәр дә бер кеше ди, бер тузан бер теге кадәр генә хайран изгелек кылса ди, яраху. Ул аны һич шиксез күрәчәк. Ва ман ягъмал мисқала зарратин шарра яра. Һәм бер тузан бер теге кадәр генә шәр, ягъни явызлык кылса да, ул аны һич шиксез күрәчәк ди. Зәлзәлә сүрәсе 7-8 аятлар. Менә шушы һәм башка аятлардан без күрәбез, Аллаһ үзенең бәндәләренә тиешле җәзасын бирәчәк. Җәза дигән сүз безнең татар телендә инде мин аны беренче тапкыр әйткән бар дәрес вакытында. Җәза ул наказание, газап дип күңелгә кирип калса да, җәннәттә җәза булырга мөмкин. Ягъни ул кылган эшенең тиешлесен алу дигән сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен кемдер нәрсәдер эшләгән икән, ул шуның тиешле җәзасын алачак. Аллаһ Тәгалә аны тузан бер теге кадәр дә киметмәячәк. Тузан бер теге кадәр дә киметмәячәк. Хәтта беләбез, аятларда килә, хөрмә җимешенең төшендәге җеп дип тә, хөрмә җимешенең өстендәге менә шушы буразнасы, кичкенә генә уйынтыгы, чыкырчыгы дип тә килә. Алга таба. Димәк, бу беренчесе булды. Беренче нигез, беренче кагыйдә, Аллаһ үзенең камил гаделлеген күрсәтәчәк хисап вакытында. Икенчесе, бу дагын мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһның субханалла шиксез гаделлегедер. Бу кагыйдәдә бер җан иясе икенче бер җан иясенең кылган гынахасы өчен җавап бирми. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә моны күрсәтәчәк, һәм бу да Аллаһның гаделлегенә дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә һәр кемгә үзе кылган гамәле өчен бирә, әҗрендә бирә, явызлыгы өчен газабында бирә, әмма ләкин бер кеше кылган өчен икенче кеше алмаячак ул газапны, күрмәячәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә моны безгә берничә аятта, бер генә түгел, берничә аятта кабатлап әйтте, исебезгә төшереп. Мәсәлән, Әнғам сүрәсенең 164-нче аяты. Аллаһ нәрсә ди? Бер генә бер җан иясе дә башка берәүнең йөген үз өстенә алмас ди. Визер дип килә инде ул. Монда йөк, ноша дип әйтәбез инде русча. Йөк бит инде ул гадәттә син җилкәңә асып бу авырлыкны күтәрәсең. Менә бер генә бер җан иясе дә башка берәүнең йөген күтәрмәс ди. Соңыннан сезгә Раббыгыз каршына кайтырга туры киләчәк ди. Һәм ул ди, сез дөньялыкта ничек бер-берегезгә төрле караш, төрле каршылыкларга килгән булсагыз, ул бөтенесен аңлатып бирәчәк ди. Әнғам сүрәсе 164-нче аят. Әлхәмдүлилләh, менә бу Аллаһның гаделлеге. Субханалла, Раббыбыз гадел. Һәм әгәр дә бер кеше дөньяда ничек кенә авыр булмасын,
әгәр дә ул туры юлдан барырга тырышса, һәм шушы үзенең кыйбласын югалтмаса, дөрестлеген югалтмаса, әлбәттә ул Аллаһыга тугры булуының, шушы дөрес тормыш итүенең татлы җимешләрен алачак иншалла. Татлы җимешләрен алачак. Ә инде кемдер адашкан булса, кемдер гынахларга чумган булса, аның шушы адашуы, аның шушы кылган явызлыклары нәрсә үз башына әйләнеп кайтачак. Шуңа күрә Әл-Исра сүрәсе 15-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мән ихтәдә", кем дөрес юлдан бара, фа иннама яһтади ли нафсихи. Кем дөрес юлдан барса ди, ул барады үзе өчен генә ди. Чөнки гомумән менә без кешеләр күп вакытта бер хакыйкатьне аңлап бетермибез. Мәсәлән, без ниндидер изгелек кылабыз, кемгәдер карата. Монда сүз бармый хәзер намазлар турында, уразалар турында. Мәсәлән, кемгәдер без садака бирәбез. Кемгәдер капчыгын күтәрә алмайды, күтәрергә ярдәм итәбез. Кемнеңдер тормышында авырлык килде, безнең мөмкинлегебез бар, аны хәл итәргә без аңа хәл итәбез дә, һәм уйлыйбыз, миннән чыкты изгелек, һәм ул аңа китте дип. Әлхәмдүлилләh. Сүз дә юк, бездән чыкты, аңа китте. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең аятлары безгә бу мәсьәләгә ничек карарга өйрәтә? Нинди генә изгелек кылсаң да, син аны кыласың үзең өчен. Ни өчен шулай? Чөнки ул изгелегең үзеңә кайта. Хәтта кемгәдер явызлык кылсаң да, син ул явызлыкны беренче чиратта аңа түгел, үзеңә карата кыласың, үз башыңа. Ни өчен? Чөнки кылган изгелегең үзеңә әйләнеп кайта, кылган явызлыгың үз башыңа кайта. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? "Ва ма заламуна", алар безгә карата зулымлык кылмадылар ди. Шушы гынаһлы эшләре белән, үзләренә карата зулымлык кылдылар ди. Шуңа күрә гынаһка чумган кеше ул нәрсә дип килә? Ул үзенә зулымлык кылучы дип килә. Чөнки ул гынаһка чумып үзенең тормыш бәрәкәтен бетерә, үзенең тормышына хәсрәт китерә, кабердә дә газап, кыямәттә дә зур газапка дучар була. Менә шуңа күрә бу кеше үзенә явызлык кылучы дип атала. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? "Мән ихтәдә фа иннама яһтади ли нафси". Кем туры юлдан барса, ул үз өчен бара ди. "Ва ман далла", кем адашса ди, "фа иннама ядиллу алейха" ди. Ул ди үз башына адаша ди. Ягъни ул үзенә үзе зыян сала ди. "Вала тазиру", менә дә безнең өчен иң кызыклысы килә хәзер. "Вала тазиру вазиратун визра ухра" ди. Бер генә бер җанда башка берәүнең йөген үз өстенә алмас, башка берәүнең йөген күтәреп бармас ди. "Ва ма кунна муаззибина хатта набгата расула", һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бер генә бер халыкны да газаплаучы булмадык ди, хәтта ул халыкка илче җибәргәнчә ди. Монсы да Аллаһның гаделлеге. Ягъни кыямәт көнендә Аллаһ каршына килеп баскач, әгәр дә бер халыкка чыннан да пәйгамбәрләр килмәгән булса, чыннан да килеп, менә бу дөнья, бу ахират, бу хакыйкать, бу ялган, бу иман, бу күфрлек дип шушы дини кануннарны, дини хакыйкатьне ирештермәгән булса, Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларны газапламыйбыз ди. Шуңа күрә аларның булачак сынаулары кыямәт көнендә. Аллаһ Тәгалә аларны, кемнәргә бу дөньяда хакыйкать ирешмәгән, алар әйтәләр, без белмәдек, без ишетмәдек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә чыннан да ишетмәгән икән, чыннан да белмәгән икән, аларны кыямәт көнендә сынаячак. Аның турында хадислар бар, ләкин алар иншалла алга таба булыр. Шуңа күрә ла тазиру вазиратун визра ухра. Кагыйдә нинди? Икенче кагыйдә хисапта, җазада бер генә бер җан иясе дә башка берәүнең йөген үз җилкәсенә алмас диде. Үз җилкәсенә алмас диде. Алга таба бу булды безнең Исра 15, Нәҗм сүрәсе 36-нчы 37, 38, 39 алга табанда кыска аятлар, булар бөтенесе шуның турында килә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? "Алла тазиру вазирату визра ухра" ди. Бер генә бер җан иясе дә башка берәүнең йөген күтәрмәс ди. "Ва анна ва аллайса лил инсани илля ма са'ади". Һәм кеше ди нәрсәгә омтылган булса ди, үзе ул шуны гына алачак ди.
Ул шуны гына алачак, шуның гына нәтиҗәсен күрәчәк ди. Ва анна сa'yahu sawfa yuradi. Һәм ул нәрсәгә генә тормышында омтылган булса да ди, кемдер изгелеккә омтылды, изгелекләрне Аллаһ аңа ачты. Кемдер явызлык эзләде, Аллаһ аңа явызлыгын бирде. Чөнки дөньяда Аллаһның кагыйдәсе нинди? Кем урыслар әйтмешлек, то, что ищет, то и находит. Кем нәрсәне эзләсә, шуны таба. Шуңа күрә кемдер дөньялыкта изгелек кылыйм әле, хәерле тормыш төзим әле дисә, Аллаһ аңа бирә. Кемдер әгәр дә каялы акчам булмаса да чыгып башымны төзәтергә авылда эзләп кирим әле дисәң, аның бер кешесе килеп чыга. Кемдер кая бер җирдән урлап, әйберап кайтым әле дисә, обязательно каршында нәрсәдер килеп чыга. Кая зина кылыйм әле дисә, зина кылучылары табыла. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ нәрсәгә омтыласың, шуны безгә ача. Һәм менә монда нәрсә ди? Ва аллайса лил инсани илля ма сага. Кеше ди нәрсәгә омтылса, шуны гына алыр ди. Ва анна сагяху сауфа юра. Һәм аның бөтен омтылышлары да күренер ди. Күренер ди кыямәт көнендә. Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Соңыннан ул тиешенчә жазасын алыр ди. Изгелек өчен изгелек, явызлык өчен явызлык азап. Нәҗм сүрәсе 36, 37, 41 аятка кадәр. Һәм менә без сезнең белән иң беренче аятлар китергәндә туктаган идек Әнғам сүрәсенә. Әнғам сүрәсе 164. Бер җан иясе дә башка берәүнең йөген күтәрмәс дигән. Имам Ал-Куртуби, бу инде мәшһүр тәфсир галиме, Коръәнне тәфсир иткән. Ул бу аятка шундый аңлатма бирә. Ягъни, нәрсәди? Бер генә бер кешегә дә башка бер кешенең гынахасы ягылмас ди. Аның өстенә куелмас ди. Һәм берәүгә дә икенче берәүнең гынахасы өчен җавап бирергә туры килмәс ди. Син җавап бирәсең үз гынахларың өчен. Һәр кем нәрсә кылса, шуның өчен җавап бирер ди. Үзе нәрсә кылса, һәм үз гынахлары өчен газабын алыр ди. Һәм Имам Куртуби әйтә, менә монда бу бөтен аятларда да визр дип килә. Ла тазиру визратун ухра, вазиратун визра ухра. Визр Коръәндә килгән ул сүз аңлата нәрсә? Ул авыр йөк. Ниндидер авырлык синең җилкәңә куя торган ди. Һәм шуңа күрә монда сүз бара инде нәрсә? Гынах турында, ягъни гынах бит ул йөк була, хәтта дөньяда да безнең тормышыбызны бик авырайта. Күп кешеләр уйлыйлар, шайтан аларга бизи, зиннәтле, янәсе гынах кылып, күңел ачып, теләсә ничек яшәү, кайф сафа кырып, шәригать кануннарын бузып, күп кеше уйлый, бу җиңел тормыш дип. Юк, һәрбер гынах ул нәрсә? Ул йөк. Ул синең сыртыңа, күңелеңә, сыртыңа менеп һаман синең тормышыңны авырайта ул. Бик күп башыңа хәсрәтләр, бәлаләр дөньяда укшылар сәбәпле килә. Шуңа күрә визр менә бу йөк дигәнне аңлата. Һәм Имам Куртуби менә монда бик кызык нәрсә әйтә. Шулай ук гарәпләрнең тарихына кайтып. Элгәре заманнарда ди исламга кадәр гарәпләрдә шундый гадәт бар иде. Әгәр дә бер кешенең, мәсәлән, әтисе ниндидер гаип кылган булса, гынах кылган булса, әтисе җавап бирмәсә, улына җавап бирдертәләр иде. Мәсәлән, син фәләннең улы дип, әтисе өчен җавап бирергә туры килә яңа. Яки киресенчә, улы җавап бирмәде, улы өчен әтисе җавап бирә ди. Әтисе. Менә бу дагын безнең динебезгә туры килми. Ни өчен? Мәсәлән, бер кабиләнең кешесе хата эшләде икән, шул кабилә җавап биргән. Ул дөрес түгел. Чөнки кабиләнең гаибе булмаска мөмкин. Сүздә юк, әгәр дә кабилә гаипле булса, әтисе гаипле булса, әмма ләкин менә ислам килгәч күрсәтте, бер җаниясенең гынахасы өчен икенчесе җавап бирми. Шуңа күрә каядыр, мәсәлән, бер татар кешесе ниндидер гынах эшләгән икән, бөтен татарлар ала дигән сүз түгел. Каядыр бер таҗик, бер үзбәк ниндидер явыз эш кылган икән, димәк бөтен үзбәк шундый, бөтен таҗик шундый, ул дөрес түгел. Каядыр бер кавказлы, чечен кешесе кемнедер барып кыйнаган икән, димәк бөтен Кавказ андый дигән сүз түгел. Бер гынаха өчен икенче берәү җавап бирми. Шуңа күрә бу гарәпләрдә дә андый гадәт булган. Имам Куртуби әйтә, менә бу шуңа каршы да бер аят булды ди. Менә монда бер сорау килә. Кайбер галимнәр әйтәләр, юк ди, барыбер дә без күрәбез Коръәндә аятлар ди. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең хадисларын күрәбез ди.
анда ди әйтелгән ди, барыбер бер кешенең гынахасы өчен икенче кеше җавап бирүгә ишаратлар бар ди. Мәсәлән, Ганкабут сүрәсе 13-нче аят. Монда инде китапта 13-нче аят килә, ләкин мин киңәш итер идем сезгә бу мәсьәләне яхшырак аңлар өчен Ганкабут Үрмәкүч сүрәсенең 13-нче аят кенә түгел, 12-нче аятына да кайтырга. Ни өчен? Анда сүз бара мөселманнарны ширк юлына, мөшриклеккә, мәҗүсилеккә чакырган шушы гарәпләр турында сүз бара. Алар нишләделәр? Алар гарәпләр генә түгел, гомумән кеше ялгыш диндә булып, башкаларны өндәүчеләр турында сүз бара. Һәм алар нәрсә диделәр мөселманнарга? Әйдәгез, килегез безнең дингә. Әгәр дә сез уйлаганча безнең дин ялгыш булып чыкса, гынахлы булып чыкса, кыямәт көнендә сезнең гынахларыгызны без үз үстебезгә алабыз диделәр. Ягъни шулай итеп, алар инде үзләре дә ахиреткә иман китермәгәч, курыкмадылар, шуңа күрә нәрсә диделәр? Әйдә, бөтенегезнең дә гынахыгызны мин үз үстемә алам диделәр. Әлбәттә, Аллаһтан курыккан ул беркайчан да алай әйтми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ ди. Һич шиксез дөньяда кылган шушы ялгышлыклары, хаталары, гынахлары өчен алар ди үз өсләренә алачаклар, шушы гынахларын ди, әфқал, ягъни авыр булган йөкне үз өсләренә алачаклар ди. Әле үзләренекенә түгел ди, ва әфқалан ма'a әфқалихим ди. Әле ди үзләренең йөкләре белән бергә башкаларның да йөген алачак ди. Менә шуңа күрә галимнәр әйтә, моны ничек аңларгасың диләр. Чөнки бар алда битендә әйтелде, берәүнең йөген икенче берәү алмас ди, ә монда әйтелә, алар ди үз йөкләрен дә алачаклар, әле өстәвенә тегеләрнең дә йөкләрен алачаклар ди. Бусы булды Ганкабут 12-13. Шундый ук аят килә Нахл, Умарта корты сүрәсе 25-нче аятта килә. 25-нче аятта килә. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ ди. Алар ди һич шиксез алачаклар кыямәт көнендә үзләренең гынахларын ди, үз җилкәләренә камил рәвештә ди, берсе дә төшеп калмаячак ди, тулысынча алачаклар ди. Әле ди гыйлемсез кешеләрне хак юлдан адаштырганнары өчен аларның да гынахларын үз җилкәләренә алачаклар ди. Шуңа күрә бу аятларны ничек аңларга? Монда бу алдагы аятларда әйтелгән иде, 2 аят китердек. Бер җаниясенең гынахасын икенче берәү алмый дип, ә монда килә ала дип. Менә монда инде әлхәмдүлилләh бу Коръән аятлары арасында бернинди дә каршылык юк, Аллаһ гадел. Сүз бара, нәрсә турында сүз бара? Әгәр дә бер кеше үзе хак юлдан тайпылып, мәсәлән, батыл, ялган дингә кирип, ниндидер ялган фәлсәфәгә кирип, әгәр дә ул гыйлемсез булган гади кешеләрне дә адаштырып, шул юлга алып керә икән, аларны адаштырганнар өчен тегеләр дә җавап бирә, адашканнар өчен. Бу дагын аларны адаштырган өчен җавап бирә. Һәм гынахларда да шулай. Мәсәлән, атабыз Адәмнең бер улы көнләшеп үзенең бер туганын үтерде. Һәм нишләде? Ул бөтен кешелеккә үрнәк күрсәтте. Нинди үрнәк? Яман үрнәк. Менә көнләшеп үтерергә була икән ди. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Моннан соң әгәр дә бер кеше икенче берәүнең канын түгә икән нахакка, гаделсезлек белән нәрсә? Аның гынахасы моңа да бара. Ягъни Адәмнең шушы улына да барачак. Ни өчен? Чөнки ул үрнәк күрсәтте. Шуның кебек, әгәр дә ата чыннан да үз баласын явыз эшкә иретә икән, әтисе җавап бирәчәк улының гынахасы өчен. Яки укытучы, остаз, мәсәлән, ул ниндидер ялгыш юлдан китте, ялгыш эштә, ул икенче берәүне дә шул эшкә иретә. Мәсәлән, бер кеше иретә икенче берәүне кеше үтерергә. Үзе бик оста үтерә, һәм теге кеше нахакка кеше үтергән саен моңа гынахасы языла. Яки мәсәлән, бер олырак абый кичкенәрәк энесен арак кешелгә иретә. Әлбәттә, ул иреткән өчен яки тәмәке тартырга иретә, яки алдарга иретә, яки анда кызларның башын әйләндереп зина кылырга иретә. Әлбәттә, аның бөтен гынахасы бара. Һәм нәкъ шулай, әгәр дә кеше изгелеккә иретсә дә, мәсәлән, бер кеше иретте,
Икенче берәүне үрнәк күрсәтте, садака бирергә өйрәтте, намаз укырга өйрәтте, ураза тотырга өйрәтте, башка ниндидер хәерле эшләргә өйрәтте. Теге кеше аннан өйрәнеп күпме хәерлелекләр кылса, әҗр савабы аңа да бара. Шуңа күрә монда Аллаһы Тәгаләнең гаделлегенә бер нәрсә дә каршы килми. Аллаһ гадел. Шуңа күрә без кешеләрне хәерле эшкә өйрәтергә тиеш. Мәсәлән, атеизм. Шул ук мисал. Атеизм безнең тормышның, безнең буыннарның бу бит инде бер зур бәласе булып тора. Мәсәлән, кемдер шушы атеизмның гыйлемен булдырды. Шул гыйлемне фәнгә әйләндерде. Ул гомергә булмады. Менә хәзерге атеистлар белән сүз көрәштерә башласаң, алар әйтәләр: ул синең динең искелек тегеләй булай. Кешелек тарихында, аны тарихчылар әйтәләр, атеизм, ягъни Аллаһ бөтенләй юк дигән сүз бөтенләй булмады. Хәтта бу китапның авторы да әйтә, без белмибез ди. Тарихта бер генә бер халыкны да Аллаһ юк дип бер пәйгамбәрнең дә халкып килмәде ди. Шуңа күрә бу бер зур фәнгә әйләнде. Күпме илләр, Советлар Союзы булсын, бүген күпме илләр үзләренең әйтик тормыш кануны итеп, дәүләт кануны итеп моны алдылар. Миллионнарча кешеләр шуның белән яшәде атеизмда. Шуңа күрә кемнәр моның нигезен салган? Кемнәр кешеләрне шушыңа күндергән, өндәгән, шандырган вакытында адаштырган, бөтенесенең дә гынахасы аларга барачак. Шуңа күрә менә монда инде бу дагын Аллаһы Тәгаләнең бер әмредер. Булай кайтсак инде яңадан кагыйдәгә, бер җан иясенең гынахасы өчен башкалар җавап бирми дигән кагыйдә бар, һәм ул Аллаһның гаделлеген күрсәтә. Һәм өченчесе бу дәрескә соңгысы инде кешеләрне Аллаһ Тәгалә хисап кылганда аларның кылган эшләре белән таныштырачак. Ягъни һәрбер кеше ул танышып китәчәк. Ул күрәчәк, чыннан да нәрсәләр ул эшләгән. Нәрсәләр эшләгән. Бу да Аллаһның гаделлеге. Чөнки әйткәнебезчә, Аллаһ теләсә сорап та тормый. Кемнедер утка, кемнедер җәннәткә җибәрәчәк, беркем дә ник мине анда җибәрдең, дөрес түгел дип беркемгә дә шелтә белдерә алмаячак. Ләкин Аллаһ гадел. Шуңа күрә кемнедер Аллаһ җибәрә икән җәһәннәмгә, ул аның бөтен гамәлләрен күрсәтәчәк. Менә синең шушында хатаң булды, синең гынахың шунда, гаибың шунда дип. Җәннәткә керүчеләр дә үзләренең кылган гамәлләрен күреп керәчәкләр. Бу да Аллаһның гаделлеген күрсәтә. Ул кешеләргә изгелекләрен һәм дөньялыкта кылган гынахларын күрсәтә. Хәтта җәһәннәмгә кергән, аның турында без инде сөйләшкән булды. Җәһәннәмгә кергән бер генә бер кеше дә мин гаепле түгел, мине дөрес хөкем итмәделәр, мин ул кадәр начар түгелем дип әйтә алмаячак берсе дә. Чөнки Аллаһ гадел, күрсәтә бөтенесенә дә аларның кылган эшләрен. Моңа дәлил. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсенең 13-14 аятьләрендә әйтә: "Ва кулла", Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кулла инсанин алзамнаху таираху фи унуқи". Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрбер кешегә дә, һәрбер кешенең дә кылган эшләрен ди, без беркетеп куйдык үз унук, үз бугазына ди, үз муенына элеп куйдык ди. Һәрбер кешенең дә кылган эшләрен. Ва нухриджу лаху яумал қиямати китабан. Һәм без ди кыямәт көнендә ди аның каршына чыгарып куербыз китап ди. Китап сүзе ул инде нәрсә? Язма дигән сүз. Бездә татарларда нишләптер ул кергән гамәл дәфтәре дип. Ләкин ул хадисләрдә, аятларда дәфтәр дип килми, китап дип килә. Чөнки без гадәттә дәфтәргә язабыз. Шулай бит, китап безгә кадәр язылган була. Ләкин ул китап дигән сүз язма дигән сүз. Язылган ул гарәп сүзе. Мәктәптә яза торган урынга кайта. Шулай бит. Китапты чыгарып куербыз ди, ялқаху маншура. Ул аны ди ачылган рәвештә күрер ди. Менә ул һәрбер бите, анда язылган һәрбер гамәле. Һәм әйтербез ди, иқра китабак. Укы китабыңны. Ягъни укы, син үзең язган гамәлле кылган эшләреңне укы ди. Таныш ди. Кафа би нафсика лияума алейка хасиба. Һәм бүген ди син үзең дә җитәсең ди шушы гамәлләреңне санап чыгарга. Ягъни ул үз күзе белән күрәчәк, фәрештәләр дә бәлки хаҗат булмас иде, ул үз күзе белән күрәчәк. Ягъни бөтен кылган гамәлләрен күрәчәк һәм килешәчәк алар белән. Берсе дә мин кылмадым, мин эшләмәдем дип әйтмәячәк. Һәм менә бу китапта Адәм баласының бөтен зур
һәм бөтен кичкенә гамәлләре язылачак. Менә без бит инде кешеләр без онытабыз. Күп вакытта кемдер безне рәнҗетсә онытмыйбыз, чөнки монда нәфис килә. Нәфисне кимсетте кемдер, мое большое я кем әйтмешли, мин ул үртәлде, аңа тиделәр. Ул онытылмый. Кеше үзен үзе сөйгән сайын, тәкәббер булган сайын, ул әле бигрәк тә ни була. Онытмый. Шуңа күрә андый кешеләрне үчле злопамятный диләр. Әмма ләкин күп вакытта без кемнедер рәнҗетергә мөмкин, кемгәдер нәрсәдер әйтәбез, гөнаһларга керәбез, без аларны онытабыз. Онытыла ул бит 70-80 елда бөтенесе онытылып китә. Аллаһ Тәгаләнең бөтен нәрсә язылган. Бөтен нәрсә протокол белән бара. Кайсы көнне, сәгать ничәдә, нинди хәлдә, нинди чиракта, нинди ният, бөтенесе языла, бөтенесе. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Ва вуди'ал китаб ди. Кыямәт көнендә шушы китаплар куелыр ди. Куелыр ди. Менә бу аятта инде алдагы аятта әйттек, ачылган булыр ди. Шулай бит. Һәм син күрерсең ди, гөнаһка чумган дөньялыкта кешеләр ди, алар калтыранып төшерләр ди. Алар тетрәнерләр ди шушы вакытта ди. Һәм әйтерләр ди, эй хәсрәт безгә, бу нинди китап ди. Бу нинди китап ди. Монда бу аятны исегездә булса, узган дәрестә укып китергән идек. Шулай бит. Монда ди, ни бер кичкенә гамәлдә, зур гамәлләрдә берсе дә калмаган ди, бөтенесе куелган ди, бөтенесе язылган, бөтенесе саналган ди. Һәм шуннан соң алар ди, нәрсә дөньялыкта кылган булсалар, шул эшләрен үз каршыларында күрерләр ди. Бөтенесе күреләчәк. Бөтенесе язылган. Кемне кая алдаган, кайда гайбәткә кергән, кемне рәнҗеткән, кайда нинди гөнаһлар эшләгән, кем хакына кергән, уларны күптән аша бетергән инде. Әйел, оныткан инде уларны күптән, ләкин ул кеше хакына кергәннең онсы да килеп чыгачак. Теге кеше дә белмәгән дөньяда, кем аның хакына кергән. Монда күрәчәк бөтенесе. Һәм Аллаһ нәрсә ди? Сам синең Раббың ди, бер кемгә карата да зулымлык кылмас ди. Бу Кахф сүрәсе 49-нчы аят. Менә бу булды инде мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешеләрне үз каршына бастырып, хисап кыла башлагач, кылган гамәлләре турында һәм җәзасын бирер алдыннан нинди кагыйдәләргә нигезләнәчәк. Ягъни иң беренчесе, гаделлек дидек, зулымлык булырга мөмкин түгел, исегездә калды. Аллаһ бер кашан да залим булмый. Икенчесе, бер җаниясе икенче берәүнең гөнаһасы өчен җавап бирмәс дидек. Өченчесе, кешеләрне Аллаһ кылган гамәлләре белән таныштыра дидек. Һәм алдагы дәрестә без инде башларбыз. Иншалла 4нче кагыйдә кешеләрнең кылган изгелекләре артачак 10 мәртәбә, 20, хәтта берничә 100 мәртәбәгә кадәр артырга мөмкин. Кешеләрнең кылган гөнаһлары ни кадәр кылган булсалар, шулай гына калачак. Аллаһ аларны арттырмаячак, чөнки Аллаһ гадел. Шуннан башларбыз иншалла. Раббым инде безгә Аллаһ биргән көннәребезне хәерле эшләрдә үткәреп, иншалла Аллаһның ризалыгына ирешергә насип итсен һәм кыямәт көнендә булачак хисапларыбызны җиңел кылсын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.